Моңарчы югалганнар да. Уңышлар сезгә дә. Сау бул, Винсент. Ракетаны җибәрергә кирәк. Моннан бер нәрсә дә. Миңа ракетаны бирәсеңме, я көч кулланып алыйммы? Зинһар, я Раббым. Ул кире кайта. Ул кире кайта. Эй, карапта! Без котылдык. Әйе. Ләкин эш шунда, Нәрсә? Нәрсә дидегез? малайны. Без аны алып китәбез. Эй, нәрсә? Әти. Юк. Әти булыш. Әти. Әти. Әти булыш. Волт! О, юк. Туктагыз. Туктагыз, яндырмагыз. Лок җирдә капы тапты. 3 сәгатьтән кояш чыгачак. Һәм нәрсә булачагын күрәчәкбез. Бүген без монда калачакбыз. Яхшымы? Бергәләп. Джон, сез нишлисез? Мин анда төшәм. Ләкин Лок анда төшәчәк, ошыймы сиңа юкмы? Мин капыга барам. Бергә яшибез, аерым үләбез. Әйеме? Әйе. Джон, монда кемдер бар шикелле. Әти булыш. Әти булыш. Волт! О, юк. Волт! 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 Майк! Волт! Волт! Сайер! Джин! Майкл! Ут! Ут! Майкл! Волт! Волт! Майк! Хәзер Майк! Хәзер Майк! Хәзер Майк! Хәзер! Майк! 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 Кейт! Кейт! Кейт!